Мин 12 яшемнән тота башладым уразаны. Аллага шөкер, әни дә тота иде, мине уята иде. Анда тәмле ашлар пешерәләр иде. Шуңа күрә ылан булсак та тора идек. Уразаны бер дә калдырмадык. Аннан соң монда хәзер булгач инде кияүгә чыккач, кияүгә чыккач конянам белән тота идем уразаны. Аннан соң Аллага шөкер, бөтен ниләрне, дуаларны укып бара идек. Шуннан соң хәзер инде ураза, менә ураза килде, хәер Аллага шөкер, көтеп торабыз. Уразаны калдырмыйча гына, исән-сау гына тотарга язсын Ходай Тәгалә. Аннан соң менә тегүдә дә эшләдем мин. Тегүдә бик күп э, заказлар иде ирләргә, хатыннарга, артистларга. Менә 50 ел мин эшләдем тегүдә. Бөтен э, Казанның э, бөтен районнарыннан бөтен ниләрен тегеп тектем. Менә ни вышивкалары да бар иде, ниләре дә бар иде, бөтенесе. Шуннан соң менә хәзер пенсиягә чыктым инде. Ну, барыбер миңа шалтыраталар. Килегез диеп, тагы алдым мин үземә ни, бер кеше килен алдым. И хәзер ул калды минем урында.